Ne Qozon артында бардыр bir авыл, кырлай диләр. Жырлаганда көй өчен тавыклары жырлай диләр. Gerçi анда тумасам да, мин biraz торган идем. Җирне әзмәс тырмалап, шәшкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм, һәр ягы урман иде. Ул былын, яшел үләннәр, хәтфәдән юрган иде. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инешкенә. Анда бик салкын вә бик эссе түгел, урта һава. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында ява. Урманында кып-кызыл, ура җиләктә җир җиләк. Күз ачып, йомганчы, һичшиксез җыясың бер чиләк. Бик кызу рәтләп тора гаскәр кеби шаршылара. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп күккә карап. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар гөмбәләр. Берле бергә үсә алла гөлле гөлләр гөнҗәләр. О кызыл, о сапсары, зәңгәр яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле төсле күбәләкләр. Килеп киткән булып, тагында шунда чүгәләр. Бер вакыт чүт-чүт итеп, сайрый Ходайның кошлары. Китә җаннарны кисеп, ярып садаи хушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальны, цирк та шул. Монда оркестр, театрлар да шул, концерт та шул. Зур бу урман, читләре күренмиләр. Диңгез кеби, бинихая бихисаптыр гаскәри, Шыңгыз кеби. Топ итеп искә төшәдер намнары дәүләтләре. Карт бабайларының моны күрсәң, бөтен сәүләтләре. Ачыла алдында тарихтан театр пәрдәсе. Ах дисең, без ник булайсың, без дә хакның бәндәсе. Билгеле, бу кап-кара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел аю, бүре, төлке, җиһан кырткыч та бар. Һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йымран пышый. Ышырата, аучы булып урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлар, шүрәлеләр бар диләр.
Hiç gajap yok bulsa bolar. Bik qalın bik kübit o. Kökteni bulmaz disen. Hoşsız kırıysız kök bit o. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга утынга, ялгызы бер ат җигеп. Оп, оп, оп. Нәрсә бу? Качкынмы, җенме? Я өрәкме? Нәрсә бу? Кот очарлык бик килешсез, әллә нинди нәрсә бу? Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Гадәтем, ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатлыгымнан үкрәм. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет. Яшь җегет, килче икәү, уйныйк бераз. Кити. Яхшы, яхшы, сүз дә юктыр. Мин карышмыйм, уйныймын. Тик сине шартыма күнмәссең диеп мин уйлыймын. Миндә көч ярдәм бирермен, әйдә иптәш, кузгалыйк. Шул агачны бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар ачылган ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, эй урман сарыгы. Кызган мине, кот каршы адәм генәм. Мандый нары үзеңә, углыңа, нәслеңә тимәм. Башкалардан да тидермәм, ул минем дустым диеп. Аңар урманда йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар сиңа, ни бар? Иртәгә килгәнче дустлар, тәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диермен сорасалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал, чын атым былтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу, бик белеп тор син, энем. Кысты, харап итте явыз былтыр мине. Үләм бит, бу бәладән кем килеп йолкыр мине? Син җүләрсең, син кытырган, син тилергәнсең. Кычкырма син, тиз яхшылык берлән тыел. Эй җүләр, кысканга былтыр, кычкыралармы быел? Сине куркытмасыннар, шүрәле җен һәм убыр. Барчасы юк сүз аларның, булганы юктыр гомер. Җен фәлән дип сөйләш